Хайырлы көн. Кукмара районы буйлап сәфәребез безне Мәшкәрә дигән бик матур һәм бай тарихлы авылга китереп җиткерде. Әлеге авыл танылган. Аны күпләрегезнең ишеткәне, хәтта аның турында укыганы да бардыр дип уйлыйм. Моңа аптырарлык түгел. Күренекле язучы Шыңгыз Әйтматовның әнисе ягыннан ата-бабаларының тамырлары нәсел өче шушы авылга килеп тоташа. Мәшкәрә тарихы бай һәм дәрәҗәле нәсел мануфактуралар тоткан Утямышевлар белән бик тыгыз бәйләнгән. Шулай ук нәкъ менә Мәшкәрә авылында Татарстан Республикасы территориясендәге иң матур һәм борынгы мәчетләрнең берсе урнашкан. Әлбәттә, Мәшкәрә белән бәйле бик күп риваятлар да бар. Менә алдагы минутларда без аның риваятларын чын тарихыннан аерырга тырышып карарбыз. Узган тапшыруларда без Мәшкәрә авылына хәзерге Балташ районының Бөрбаш авылыннан күченеп килгән Ишмән исемле кеше нигез салганы һәм аның Ишмән иле дип аталганы турында әйтеп узган идек. Ул вакыйгалар 17нче гасырның уртасына туры килә. Авылда мәчет шул вакыттан ук бар дип әйтә алабыз, чөнки риваят буенча Ишмән элекке авылында үзе төзегән мәчетен сүтеп бирегә алып килә. Мәшкәрәнең беренче мәчете шул, ә бүген консервациядә торучы таш мәчетне 18нче гасырда Утямышевлар төзетә. Мәчет төзелә 1791 елны, 1793 елны беренче намаз укыламында шушы Утямышевлар. Нәй белән? Абдусалам Утямышев. Зур купец инде. Шулай ук мәдрәсә салына. Мәдрәсәнең без урын эзләп таптык. Фундаментларын казып карадык. Фундаментның тирәнлегенә караганда мәдрәсә кичкенә түгел. Хәзердә саклана ул, һәм инде анда ничек кызык. Бакчада бәрәңге казаганда без кичкенә вакытта тәтәй дип җыядырык. Савыт-саба атылган кыпылчыклар, сәдәпләр анда, акчалар вакытыяк шулай торып чыккалый. Без аннан андый берләрне дә җыеп алдык. Революцияга кадәр сәүдә һәм сәнәгать үзәге булган Мәшкәрәдә кызыклы табылдыклар очрап тору табигый күренеш. Утямышевларның авылдагы мануфактураларыннан тыш, Казан һәм Нократ губернияләрендә сабын, бакыр эретү, тукыма мануфактуралары да булганы билгеле. Мәшкәрә авылының беренче Җамигъ мәчете 18нче гасыр ахырына караган архитектура һәйкәле. Без инде архитектурага бик алай якын кешеләр булмасак та, бөтен нечкәлекләренә кирип бетә алмасак та, сүз белән генә булса да әйтеп узам, классицизм стилендә эшләгән һәм бизәлешендә барокко элементлары булган бина бу. Әгәр дә инде гадыйрәк итеп сөйләшсәк һәм аның конструкциясенә карасак, монда Кышкардагы һәм Әтнә районында Бәрәскә авылындагы мәчетләрдә кебек аның ике катлы булуы күренеп тора. Дөрес, аның беренче каты тулысы белән инде теге намаз укырга яки мәдрәсә тотырга итеп үк эшләнмәгән, ул тәбәнәгрәк күрәсез, подклет дип әйтәләр инде аны русча, келәтләре, складлары шушы өлештә була алган инде. Шуңа күрә тимер ишекләре, инде рәшәткә куелган тәрәзәләре бар. Икенче өлеше инде менә ансы чын мәчет өлеше. Икенче катта өске өлешендә мәчетнең ике намаз укый торган зал урнашкан була, һәм әлеге мәчетнең манарасы шулай ук түбәнең уртасына урнаштырылган. Шунысын да әйтик, Утямышевлар акчасына Казанның бүгенге көндә дә эшләп килүче Иске Таш мәчете һәм Мөхәммәдия мәдрәсәсе дә төзетелгән. Ә туган авылларында икенче мәхәллә мәчете һәм берничә җәмәгать биналарын күтәрүне дә алар оештырган була. Мәшкәрә мәчете мин беренче тапкыр күргәндә бик авыр хәлдә иде. Анда инде ашлык саклаганнар, анда чеби дә тотканнар. Мулла нәселеннән булга җирсем, миңа инде бу бик якын булды. Баш вата башладым, ничек булышырга бу мәчеткә. Ул әзрәк иң суырак җирдә тора, җугышырак инде. Тәрәзәләр әле сакланган иде, гөмбәз сакланган, түбәдән су ага, шушындый ук мәчет бар Кышкар авылында. Кышкарның мәчете безнекеннән 20 яшькә зуррак. Шушы проект белән эшләнгән. Алар инде 10 ел буе реставрация эшләп, тәртипкә керттеләр, бик матур мәчет килеп чыкты. Миңа инде өмет уянды. Йөри башландым Министерство культурага, Мәдәният министрлыгына. Ул вакытта Рафаил Миргасимович Валиев зам иде.
Ул мине аңлады һәм әкрен генә миңа направление биреп, кайларга нәрсә эшлисезләр икәнен, нәрсәдән башларга өйрәтеп, 2004 елны беренче акчаны алдык без 200 мең. Утямышевлар Мәшкәрәдә төзеткән биналар арасыннан бары тик аларның йортлары гына элеккеге матурлыгын саклап кала алган. Мәчетләргә гадәттәгечә Совет хөкүмәтеннән ныграк эләккән. Икенче мәхәллә мәчете бинасы сакланып калса да, анда авылның мәдәният йорты урнашкан. Беренче Җәмигъ мәчете ни хәлдә икән соң? Мәчет эченә кирип чыгарга да рөхсәт сорадык. Җәмәгать аны эшләү авыр түгел. Бу бит инде нәрсә дисәндә һәйкәл буларак торучы объект бүгенге көндә. Аның ачкычы үзе бикле булса да, ачкычы гел шушында юл аркылы гына кибеттә саклана. Теләсә кемгә бирмиләр. Ләкин сорап килүчеләргә каршы да әйтмиләр. Аның әле кибет бинасы да теге бу арада гына төзелгән бина түгел. Хәерле көн. Юк, рәхмәт. Мәчет ачкычы дигәннәр безгә. О, рәхмәт. Моның кайсысы ача, кайсы бикли? Карарсыз инде шунда үзегез. Менә миңа шулай кертеп бирәләр дәме, мин алып калам, мәчеткә килгән кеше кирсен диләр. Бу мәчетнекеме? Мәчетнеке. Бу бина турында сорармын дигәнем. Элеккеге бинамы бу үзе дә? Бу элеккеге бина инде. Бу бойлардан калган вакасабый кайсы бойныкы бу? Нури Хасаннеке түгелме инде бу менә яңа. Нури Хасан бойның кибете булган. Бу кибет икәү булган, берсе монда продукты булган, берсе күршедә, ансы сүтелгән. Бу елда 2021 елда килеп ачкычны алучы кешеләр сорау буенча без ничәнче инде? Сез 5нче кеше. Әле 2 генә ай үтте. Сез 5нче кеше. Кемнәр килә гадәттә, нинди кешеләр килә? Казаннан киләләр инде. Ремонт өчен, реставрация ясар өчен моны әллә ничә тикшереп киттеләр. Шундый тикшерүчеләр килә. Муллалар килә инде. Аннан соң туристлар менә яңа елдан соң килделәр автобус белән. Алар карап китте. Яшь парлар килеп шунда карточкага төшеп китәләр. Шунысын да әйтеп узыйк, әлеге мәчетне кайдадыр күргәнегез бар кебек тоелса, әйе, биредә Зөләйха күзләрен ача сериалының берничә күренешендә төшергәннәр иде. Сериалны ярату-яратмау икенче мәсьәлә, ләкин андагы кадрлар нәкъ менә мәчетләрнең хөкүмәт кулына күчкән чагын тасвирлый. Ансәйне 5нче ачкыч шушыдыр. Аллаһа шөкер. Йозага каткан дип курыккан идек. Килгән кунаклар өчен монда стендлар әзерләнгән. Экскурсовод булмаса да чамаларга мөмкин. Биредә мәчетнең консервацияга кадәр нинди хәлдә торганы күренә. Әлбәттә инде шул ике шорны чагыштырып карасаң, хәзерге вакытта алга китеш күренә. Анда түбәсенә агачлар ук үскән кыяфәттә әле. Иң мөһиме хәзерге көндә бинаның иченә су үтми. Ул түбә астына кертелгән. Монда бернинди дә кар яңгыр һәм башкалар зыян салмый торган халәттә ул хәзер. Ләкин моның әле эшләнәсе эшләре бик күп шул әле дә. Әлеге мәчетне төзәтүче Габдулла Утямышев 1832 елга кадәр яши. Күренекле мәгърифәтче Шиһабетдин Мәрҗани фикеренчә, Габдулла бай бу төбәкнең иң көчле эшмәкәре генә түгел, бик юмарт, фәнне һәм динне яратучы шәхес тә була. Мәчетнең матурлыгы да шул хакта сөйли. Залларны карасак, менә Шама белән инде Казанга баручылар әледән үк белергә мөмкин. Бу мәчетне күп вакытта Мәрҗани мәчете белән чагыштыралар. Казандагы Мәрҗани мәчете белән аеруча аның диварындагы бизәкләре буенча. Шулай ук түшәме бераз гөмбәзләп эшләнгән. Ул да кирпечтән. Менә аның консервациягә ябылуының бер файдасы безнең өчен һәм тамашачылар өчен менә аның кладкасы дип әйтик инде, кирпеч өлеше дә, бизәлеш өлеше дә бик яхшы күренеп тора. Бу чын мәгънәсендә тере музей экспонаты бүгенге көндә. Һәм күрәсез,
Сокланышында олай ношар дип әйтеп булмый. Бу якта төп залда Мәрҗани мәчете белән дөрестән дә чагыштырырлык. Менә шул бизәлештән дип әйтик инде. Төсле буяулар белән бүгенге көнгә кадәр үтәрән сакланган буяулары. Һәм менә монда идәннән күрә аласыз инде. Идәннән түгел бу аскы өлешеннән, нигезеннән дип әйтик инде. Менә бу аскы каттагы бүлмәләрнең түшәмнәре, алар нәкъ Бәрәскәдәге мәчет кебек менә шулай гөмбәзләп эшләнгәннәр. Ул яктан да буларның классик проект икәне күренеп тора. Бирегә инде килүчеләр булгач, динле кешеләр, кызыксынып керүчеләр булгач, аларга намаз уку өчен шушы мәчеттә барлык шартларда тудырылган. Шын мәчет, документаль мәчет буларак эшләнмәсә дә, аның бит инде тарихы билгеле. Әгәр дә монда басып тора икән, теләгән кешегә гыйбадәт кылырга әлбәттә мөмкинлек бар биредә. Сәнәгать һәм җитештерү үзәге булган Мәшкәрәнең бар булган бай нәселләре бер Утямышевлар белән генә шикләнмәгән. 1873 елда 677, 1884 елда 802, революция алдыннан 1000-гә якын кеше яшәгән Мәшкәрәдә башка байлар да булган. Һәм авыл халкы аларның йорт урыннарын бүген дә хәтерли әле. Оныклары кайттан. Әйе. Шул йортны сырап, аны ул авый үлде инде. Алтынга дип әйтеп ди, кайткан булсагыз ди, алтыныгызны таптылар инде сезнең ди. Тагы башка җирдә генә булмаса ди, алтыныгыз дип шул малайларга шулай дип торды. Алтын тапкан турында сүзләр булдымы? Ә? Алтын таптылар дигән сүз бу. Үлде инде алтын тапканы, 46 елны тапкан шунда ул аны. Кая куйды икән уларны? Ул элек китап базары, шулай дип сөйлиләр, китап базары бар иде, без кичкенә чакта китап менә монда. Кировский облыска керә инде мондан ничә километр. Шуның базардан да элек аракы сатканнар. Ни белән? Мәсәлән. Шишәле айниле аракылар инде. Шунда иптәшләренә аракылар эчертеп, шунда аннан сорап аны нитеп килгәннәр. İşip bitirdim inде, işip bitirmәгән инде ул аны. Балаларын укытты, бик яхшы тормышта торды инде. Ул кая барасың дисәң, Хромшавый. Кая барасың дисәң, Казанга барып кайтам әле дитергән. Ул баксаң, алтынны Жайлап метрап барып, акчага әйләндереп кайткан. Шулай дитергән. Шуннан да шулай кыргал. Әйбәт акча тапкан ул инде ул. Малайларны да үч балаен да укытты ул. Менә монда ике. Менә күрсәтә. Ике катлы без анда укыдык. Мәктәп итеп тоттылар аны. Аннан соң агач йортаны анда диттем ишек алдында бармы? Анда бар ике катлы гөл агач кына. Аннан соң тияткан ана килдегез бигез. Анда диттемнең бакчалары бар анда, әйме? Анда да ике катлы йортлары. Арасын сүттеләрме? Ансы да җимерелдеме үзе? Диттем балалары анда укыйдырган иде. Аны ни? Аварийный хәлдә дип шунда пожарниклар сүттерде аны. Бер караганда гади генә сөйләшү, авылга кагылышлы риваятларны барлау кебек. Әмма заманында Ләбүдә апа да безнең кебек шушы авылга килеп төшеп, бер нәрсә дә билгеле булмаган Мәшкәрә турында сораша башлый, һәм аның эзләнүләре ахыр чиктә Ишмән бабайның тулы шәҗәрәсен төзеп, шул шәҗәрә җимеше булган Шыңгыз Айтматовның үзенә илтеп тапшыруга кадәр барып җитә. Анда ике арада бар, ана бер агач икәнме? Жуан агач ана. Шуның каршысында бу якта ул агач икәү. Ал агач икәү. Аның берсен 79 елдан соң, ничәнче елда бик әшәке давыл булды, ураган. Август айында шунда ул. Шул ни давыл аударды аны. Рәхмәт сезгә бик зур. Киттек без эшләргә. Менә монда йорттагы тегендә бар яна койма кырыенда. Кибети юл тоже шүттеләр бит. Бу менә әлеге кибет кебек нәкъ шундый бина булды инде. Кибет булган иде, тегендә дә кибет булган инде ул. Менә шундый хәлләр. Ярый, рәхмәт. Җәмәгать менә шулай тарих йөри барлана әлеге авылда.
Инде сүзне озакка сузмыйча, менә хәзер без мәчет яныннан узып барабыз. Бу инде шул архитектура һәйкәле дигән мәчет. Менә шулай авылда яшәүчеләр белән сөйләшеп кенә дә, аның турында да күп кенә риваятлар ишетеп уздык. Бу мәчеткә бай абзый намазга килгән вакытта мәчетнең стенасыннан килеп чыга иде дип искә алып сөйләгәннәрен хәтерли. Менә шушында яшәүче бер әфәнде, исемен дә сорарга өлгермәдем. Ягъни әлеге мәчет белән бай йорты арасында, Утямышевларның йорты арасында җир астыннан гына казылган бер төрле юлда булган дип сөйлиләр. Аңа ышанучылар да бар, ышанмаучылар да бар, ләкин менә шулай бай абзый стенадан чыкты дигәч бит инде ул теге тик торганнан гына әйткән сүз түгелдер. Бәлкем бала чагага шулай булып тоелгандыр да инде ул, ләкин риваятлар белән бизәлә, матурлана бит тарих. Һәм менә шушы мәшкәрәдәге бик күп йортлар, ике катлы йортлар булуы да менә инде икенче кешедән ишетәбез. Ул турыда бүгенге көндә сакланмаган булсалар да, дөрестән дә мәшкәрә заманы өчен бик алга киткән сәнәгать үзәге булган һәм әгәр дә менә шушы чуалышлар булмаса, репрессияләр, революцияләр булмаса, мәшкәрәнең әле язмышы бөтенләй дә башка юлдан киткән булыр иде. Чөнки булган җитештерүне саклап торган сурәттә бүгенге көндә инде әлбәттә мәшкәрә әле бәлкем Күкмара белән дә ярышырлык хәлдә булыр иде. Мәчет бинасының диварыннан бай абзый намаз укырга керәдер дигән сүз ул бердә юкка гына килеп чыкмаган бит инде. Мәчеттән бераз 100 метрга гына читкә китәбез икән, биредә тагын бер архитектура һәйкәле, Утямышевларның таш йорты урнашкан. Ике катлы йорт. Анда хәзер лицей-интернат урнашкан, шуңа күрә без эченә кирип йөрмәячәкбез. Карантин шартлары, ни дисәң дә, балалар янына алай бармыйбыз инде. Тышкы яктан гына карасак та, ике катлы таш бина 1826 елда төзетелгән ул. Бик яхшы сакланган. Ул бит инде аның үзенең статусы да бар, саклау статусы да бар. Ни өчен менә шундый зур итеп төзегәннәр? Утямышевлар бит инде кечкенә гаилә булмаган. Һәм менә мәшкәрәнең чын-чынлап зур сәнәгать үзәге булып үскән чорында биредә кумаш мануфактуралары, аннан соң тире эшкәртү мануфактуралары булган чорда да 3 бертуган Утямышевлар шөгыльләнгән әлеге зур бизнес белән. Һәм менә шуларның берсе булган инде Габдулла Утямышев. Шундый зур нәсел яшәгән авыл турындагы мәгълүматны 90нчы елларда яңадан җыярга кирәк булу, озак эзләнүләр, бераз сәйердә кебек. Әмма адәм баласының хәтере бик хикмәтле әйбер шул. Ул мәңге онытмаска да, мәңгелеккә онытырга да сәләтле. Туйын башында абыстай иде ул, Гөлрайхан әби. Аның белән без ничек таныштык. Гөлрайхан әби дә татар хатын-кызларының бизәнү әйберләре күп диделәр. Biz бардык, әбине күрсәм, шуның хәтле интеллигент, авылда шуның хәтле матур, гәүдә балерина шикелле, ул инде 80-нән 90-га җитеп барадыр, ул әби. Без аңа күп йөрдек. Бу әби ел сайын мәшкәрәгә барып, анда мәшкәрә зираты янында бер таш бар, шул ташка утырып ярты көн зират кыла иде дип мәшкәрәләр сөйләде. Әби бәйли алмады үзен шушы шәҗәрәгә. Зөбәйдә Каримованы, Утямышеваны җиңги дип әйтәдер. Без аралашадыр дип. Шушы репрессиялар башлангач, аралашулар туктады. Без әби ничек инде, Гөлрайхан әби, ничек инде менә бабаңның исемен әйтә алмыйсың? Ничек инде? Бабайдан түгел, мин инде ул вакытта әнидән дип әйтте дә. Шуннан, эй кызым, без ул чорда үзебезнең исемне онытырга тырыштык, бабайларны, туганнарны түгел диде. Менә халык шул хәтерне, шуның хәтле тирән яшергән, алар инде бер гасыр вакыт үтә язган иде бит инде. Алар безгә әйтмәде, бурыкталар аларыннан. Тарихыбызның борма юллары турында уйланып, сәфәребезне дәвам итәбез. Алда безне Мәшкәрәдән 19 километр ераклыкта урнашкан Уразай авылы көтә. Тарихи ягыннан Уразай Күкмара төбәгендәге башка татар авылларыннан бер ягы белән дә аерылмый. Уразайның төп үзенчәлеге аның мәчете. Кадерле дуслар, инде без Уразай авылында.
Караңгы төшүп килгәндә генә килеп кирдек. Шуңа күрә менә шулай борылып күрсәтеп чыгабыз сезгә авылның тышкы күренешләрен. 1678 елдан бирле билгеле авыл тарихы ул вакыттан биредә 21 ир-ат һәм 15 олы яшьтәге һәм балалар яшендәге малайлар, картлар барлыгы әйтелгән. 17 хуҗалыгы була Уразай авылының, аның 14-е ясак түләп тора. Ягъни бу ясаклы татарлар авылы була. Ул чорда авылда иң күп халык яшәгән вакыт 1920 ел. Ул вакытта 443 кеше була һәм шуннан инде җайлап кимүгә таба баралар. Бүгенге көндә биредә 74 хуҗалык һәм 297 кеше яши. Юл чатында басып торабыз. Инде кая барарбыз икән дип аптырый торган түгел. Юлыбыз туп-туры мәчеткә таба. Уразай авылының әлеге мәчете 1883 елда төзелгән. Дөрес, бераз гына башка төрле мәгълүматлар да бар. 1881 елгы мәчет бу дигән мәгълүмат та бар. 1870 елгы мәчет дигәне дә бар. Менә аларын инде тәгаен төпченеп, хәзрәт белән сөйләшеп, белешеп бетерербез. Әлеге мәчет манарасы түбә уртасында урнашкан 2 заллы мәчетләр тибенә карый. Манара каркасы мәчет бурасына утыртылган 8 бүрәнәгә таянып тора. Әлеге борынгы мәчет яхшы өйрәнелсә дә, әлегә кадәр аның төзелү вакытын тәгаен генә әйтүче кеше юк. Менә нигә 1870 дигәне, менә бу мәчетнең манараларын ремонт ясаганчы элекеге иске такталарында чукып язылган 1870 дигән язу бар иде. Менә шушы 1870 инде ул без уйлаганыбызча шушы мәчетнең төзелгән датасы барган тиеш. Һәм инде 1883 елгы ниләре оформлять итеп документ буенча теге рәсмиләштерелгән булырга мөмкин дигән фараз бар инде. Моңа кадәр булган мәчетләр билгелеме? Берәү генә булганмы ул мәчет? Мәчетләр билгеле 1743 елгы документларда безнең мәчет искә алына, ул вакытта 1742 елны мәчетләрне җимерергә дигән указ чыккан вакытта 1743 елны безнең мәчетнең килеп җимергән вакытта шушында инде шул җимерелгән датасы киреп калган. Әмма ләкин аның язылган ул документларда мәчетнең кайчан төзелгәнлеге белмәй сәбәпле язылмаган. Димәк, аңлаш инде 1742 елларда шактый искерәк вакытларда, элгәрәк вакытларда мәчет булган инде бездә. Аны 42-43 елда дөрестән дә җимерделәр микән? Чөнки аннан соң очрыймы, менә ул 44 елда бит яңадан мәчетләр төзергә рөхсәт бирәләр. Аннан соң күренәме ул мәчет яңадан? Анда инде безнең менә архивлардан авыл тарихын барлаган вакытта архивлардан алган документларда мәчетләр бар, яңаны да билгеле бер мәчетнең инде. Аннан соң яңадан төзелгәнлеге дә билгеле. Ягъни авыл мәчетсез торырга тырышмаган инде. Хәтта эшләнмәгән вакытларда да барыбер да мәчете аның булган. Уразай мәчетенең кыяфәте ремонт эшләре аркасында бераз үзгәреп торса да, ул архитектурасында борынгы агач мәчетләр шалымнарын саклап калганга күрә архитектура һәйкәле булып санала. Бу яктан ул Пенәгәр һәм Кәшемир мәчетләренә бар ягы белән дә охшаш. Аның фундаменты, аның астындагы нигә ачык иде. Теге ташлар, менә бу 4 почмакка 4 таш, анда менә бу минбәр турыларына зур ташлар гына утыра. Бу ташларның теге җир астына зур казылган инде. Анда теге ташта бар шикелле, теге ул җир өстенә салып куйган бүрәнә утырган шикелле. Аның аскы нүргәләреннән әлек кирип чыгып, тавыклар кирип чыгып бирелеп ачыклык бар иде. Шундай инде. Теге тышлаганчы инде алар эшкә ремонтлар белән шөгыльләнгәнче без аны инде бераз күмдек хәзер. Ул күтәртеп эшләнгән, ул менә биек булсын өчен. Аның астан бурап менгәннәр аны, астан инде бернинди нәрсә юк. Бушлык инде анда. Буралышы, бүрәнә белән менә бу бүленешләре, монда менә бу идәннең өрлекләре бөтенесе дә астан менә бурап менгәннәр. Һәм бөтен агачны даган кантавайтып эшләгәннәр, шкылаганнар, астагы кала дип теге ботаклар эшләмәннәр ул. Шуңа шәм шикелле агачлар белән бөтен монда бөтен мәчетнең бөтен агачы шәм шикелле шкылап, аннан соң эшләнгән. Аның чурмасында да шундый ук, идән астында шундый булган. Әйе, Уразай мәчете төз, матур, җыйнак булып балкып тора. Ләкин бу бина дәүләт тарафыннан сакланганга күрә, аның һәр ремонт эшенә карата тикшерү башланырга гына тора. Башланганнары да байтак. Әйе, аның кануны шундый. Канун үтәләргә тиеш. Әмма Мәшкәрә мәчетеннән үк күренеп торганча, мондый һәйкәлләрне дәүләт кенә саклап бетерә алмый шул.
Бүген көн кыска булса да, без махсус 2 мәчетне һәм 2 архитектура һәйкәле булган авылны күрсәтергә бик тырыштык сезгә. Алар сакланышы ягыннан да, тарихи ягыннан да һәм гомумән төзелү үзенчәлекләре ягыннан да икесе ике төрле. Ләкин икесе дә бер фикергә этәрделәр. Берсе 1791 елда төзелгән, берсе 1883 елда төзелгән мәчетләр. Алар бүген дә безнең өчен үз әһәмиятләрен җуймыйлар һәм әле бүген дә хезмәт итәргә әзер торалар. Бу безнең ата-бабаларыбызның безгә калдырган мирасы һәм аларның шиксез зур хезмәте. Менә шунысы кызык. Ә бездән соң бер 2200 елларда искә алып сөйләрлек, бездән калган һәйкәл дип әйтерлек шундый эшләребез булыр микән, юк микән? Менә монысы борчылдыра, әлбәттә. Әлегә менә шулар, киләсе очрашуларга кадәр сау булыгыз.